Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез! Очрашу урыны Казан дигән тапшыруыбызны башлыйбыз. Кунагыбыз, Башкортстанның Аскын районы Күбияз авылыннан килгән милләттәшебез Габдулла хәзрәт Хәсәнов, ул хаҗи. Хәерле көн, Габдулла хәзрәт! Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Исән-сау гына килеп җиттегез. Әлхәмдүлилләһ, без буш кул белән килмәдек, алып килдек. Башкортстанның барча мөселманнарыннан сәламнәрне тапшырабыз. Аллаһның сәламе белән, бәрәкәте белән яшәргә барчабызга да насыйп булсын. Амин, амин, шулай булсын. Изге көннәр, җомга көннәр бүген. Әйе, Ходай кабул итсен. Амин, амин. Абдулла хәзрәт, менә бүген бу юлы Казанга килүегезнең максаты нидән гыйбарәт? Ну, максат безнең инде күптәннән ният итеп йөрибез. Мин үзем берничә ел килдем, форумга килдек. Бик охшай. Дин әһелләре форумына инде. Дин әһелләре форумына дүрт мәртәбә килдем. Бик җылы каршы алалар. Чөнки без Беренчедән, үзебез татарлар дип әйтәбез, безнең Аскын районында, вообще Башкортстанда татарлар күп яши. Күпме татар яши икән? Ансын точно әйтәлмәем. Әйе. Ну, күп инде сез. Күп, күп без, әйе. Шуннан елы каршы аласыз, килгән саен киләсе килә. Шулкадәр менә Казанга сокланып туеп булмый. Әйе. Үзем килеп йөргәч, инде хәләл җебетемә Казанның матурлыгын сөйләп, калган дин кардәшләребезгә Казанның матурлыгын сөйләп әйтәм. Менә бер көнне туры килде, Аллаһ насыйп иткәндер инде. Водитель белән бер мәҗлестә булдык, Коръән мәҗлесендә. Шулай йөримен, атна саен алып килеп, җомга көнне, җомганы Кол Шәриф мәчетендә Үткәрәбез дип үткәч, яңадан йөрәктә утлар кабынып китте. Хәләл җәбәтем дә анда иде. Можно организовать дип әйткәч, һәрвакыт була диде. Рәхмәт яусын. Шулай итеп, сез төркем булып Казанга килдегез. Ничә кеше килдегез? 19 кеше килдек. 19 кеше килдек. Кайсына гына әйтсәк тә, шулкадәр, эх, Казанны күрергә иде. Менә сокланып туя алмыйбыз. Кол Шәриф мәчетләрен календарьдан күреп кенә белә идек дип. Беренче тапкыр Казанга килүчеләр дә бар инде. Бар, бар, әйе. Менә шул кадәр насыйп булды дип, җомга намазын үтәп чыгып, әле менә экскурсиядә гидлар безне йөртте, таныштырып Кремльләр белән, Сөембикә мәчетләрен турында сөйләп, Казанның тарихлары белән таныштырып йөрделәр. Бик барча мөселман кардәшләр хуп туры килде инде. Монда безнең белән пенсионерлар, укытучылар килде һәм дә укучылар да килделәр. Әйе, менә күңелләрендә теге матур хатирә булып уелып калсын шушы Казанда йөргән көннәр. Ул бит инде рәхәт булып саклана күңел түрендә. Әйе. Хәзер менә кайтып сөйләсәк, башкалар да килерләр. О, анда килергә теләүчеләр күп булачак. Абдулла хәзрәт, менә нинди эшләр башкарасыз сез? Мин үзем, үзем электән укытучы булып укыткан идем. Туры килде, укытуны ташлап, хәзер менә имамлык, мәзин булып та, үзебезнең Күбияз авылында имам булып та, Аскын үзәк мәчетендә дә имам булып, Аллаһ кушканнарын үтәп яшәргә тырышабыз, динне алга итү өчен. Чөнки безнең Нәселебездә әткәем Аснаф Хәсән улы ике районда имам-мөхтәсиб булып эшләде, Караидел районы, Аскын районында. Һәм дә әнкәебез тоже бик гыйлем иясе булды. Алар менә безнең гаиләдән миннән олырак абый имам-мөхтәсиб Аскын районының, Уфада яшәгән абый тоже Исламский университетны бетереп чыкты. Димәк, сез барыгыз да дин юлында? Барыбыз да дин юлындабыз, әлхәмдүлилләһ. Аллаһ кушканнарын үтәргә тырышабыз. Һәм дә үзебез генә түгел, хәзер балаларыбызны, балаларыбыз да, әлхәмдүлилләһ, намаз әһелләре булып яшиләр. Һәм дә инде оныкларыбыз да өч яше, дүрт яше дә уже Кардәтәй, Әлхәмне укыйбыз дип кенә торалар. Менә бит, Аллага шөкер, сөбханалла. Балаларыбыз, оныклар шатланып туеп булмый инде. Әйе, нәтиҗәсе күренә, дәвамчылар бар, Аллага шөкер. Әйе. Абдулла хәзрәт, авылыгыз зурмы сезнең? Авылыбыз элек 700 ләп йорт иде. Хәзер менә бүтән җирдәге кебек авылларыбыз, кызганычка каршы, кәми, торылмаган өйләр күп. Менә инде, әлхәмдүлилләһ, правительство дип әйтәйек инде, яңа мәктәп төзергә исәпләре бар. Мәктәп тә булып китсә, яңа мәктәп, иншалла, авылыбыз бетмәс. Чөнки безнең Аскын районындагы иң беренче мәчет безнең Күбияз авылында, иң беренче мәчет. Ә белүебезчә, иманлы авыллар бетмәячәк, Әйе. иншалла. Менә халкыбыз ислам йолаларын тотып яшиме? Менә балаларга исем куштыру, никах укыту, алар сакланамы? Барысы да үтәлеп килә, әлхәмдүлилләһ. Исем кушулар, никах, мәчетләрдә никах кушулар да. Даже менә үзең районнан монда миңа наказ итеп җибәрделәр, Кол Шәриф мәчетендә килеп никах укытып буламы дип. Сорау да биреп җибәрделәр. Әйе, әйе, белеп кайтарга куштылар. Монда, кызганычка, особый рөхсәт белән генә була дип миңа җавап бирделәр. Рәхмәт яусын. Җавап бар. Җавап бар, әйе. Балалар күп туамы? Ну, балалар, әлхәмдүлилләһ, туучы балаларыбыз күп, күп. Татарча укыйсызмы мәктәптә? Татарча укыйбыз, татарча, башкорт теле дә керә. Дәүләт телләре укытыла инде. Әйе, дәүләт телләре укытыла. Абдулла хәзрәт, менә килгәнегез өчен, Казаныбызга килеп, менә үзегез генә түгел, үзегезнең башка милләттәшләребезне, дин кардәшләребезне дә алып килеп, шушы башкалабыз Казан белән таныштырган өчен рәхмәт. Әле монысы беренчесе генә булмасын, төркем белән җыелып килүнең дәвамлы булсын. Алла бирсә, кабат очрашырга язсын сезнең белән. Амин, амин. Сезгә дә шундый эшегездә Алла да ярдәм бирсен. Бу үзе динне алга итү, дин турында сөйләү менә сезнең вазифагыз һәм дә шушы вазифаларны сез, әлхәмдүлилләһ, бик әйбәт итеп башкарасыз. Рәхмәт сезгә. Исән-сау кайтып җитегез, бездән милләттәшләребездән сәлам җиткерегез. Вәгаләйкүмәссәлам вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Рәхмәт яусын. Бүген безнең Очрашу урыны Казан тапшыруының кунагы, Башкортстанның Аскын районы Күбияз авылыннан килгән милләттәшләребез Габдулла хәзрәт Хәсәнов булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.